Шаян ТВ каналы эшли башлаганга 3 ел. Шаян балачак иленнән Мөршидә Җиһан репортажы. Сәхнә тулы милләтебез киләчәге, яңа буын балалары, берсеннән-берсе иҗади талантлы балаларны бирегә Шаян ТВ каналы җыйды. Бүген Шаян ТВның туган көне, бу бик зур бәйрәм. Мин Сәйләм фестиваленең финалисты. Бүген безне бүләкләделәр. Миңа Шаян ТВ каналы бик ошый. Мин үзем анда Шаян география тапшыруын алып барам. Шаян ТВга бик зур уңышлар телим. Бәйрәм барышында каналның гомуми эшчәнлеге, бик күп төрле сәхифәләре, кызыклы проектлары турында балалар бик үтемле итеп җиткерде. Мин татарча сөйләшәм дип аталган әлеге җыр Шаян ТВ үткәргән конкурста иң әйбәте буларак бүләкләнгән иде. Гомумән концертта күбесенчә балалар каналы оештырган фестиваль-конкурс финалистлары чыгыш ясады. Мин Шаян ТВ каналын бик яратам, чөнки ул балалар өчен, чөнки ул бик файдалы. Файдалы икәнлеген алар әле яши аңлар. Араларында бәлки Шаян ТВ тәэсирендә ил җитәкчеләре дә үсеп җитәр. Без үскәндә мондый мөмкинчелек юк иде, мондый игътибар безгә балаларга карата. Без үскәндә үзебез күп нәрсәгә өйрәндек. YouTube'да юк, интернетта юк. Музыка коралларында үзебез баскалап, үзебез килеп өйрәнгән кешеләр. Хәзерге балаларга карыйбыз да, менә мин шушы Сәйлән конкурсына жюри буларак утырып һәм инде әйтәсем килә, хәзерге балаларга бу зур ярдәм. Әлбәттә, Рөстәм Нургалиевич бик дөрес уйлаган бу якны, чөнки безнең киләчәгебез менә шушы балалардан тора. Әмма сүз белән генә булмый, гамәл кирәк. Бу җәһәттән Ришат Төхфәтуллин Шаян ТВга гел ярдәмгә әзер. Сәйлән конкурсы җиңүчесе Камил Вәлиевкә вокал дәресләре укыта. Балалар өчен бик күп проектлар ясадылар. Сәйлән проекты мәсәлән. Бу балаларга бик күп мөмкинчелекләр ача. Шаян ТВ дип аталса да, максаты җитди. Татар телен популярлаштыру, мультфильмнар, фәнни популяр фильмнар, фикерләүне үстерүгә ярдәм итүче тапшырулар аша балаларны татар телен өйрәнүгә кызыксындыру. Һәр хәлдә Шаян ТВның каналы белән бер үк көнне ачылган сайтларында шулай язылган. Аның исеме Шаян булса да, аның эшләгән эше бик мөһим. Безнең халкыбыз өчен ул шаяру гына түгел, ул татар халкының күңелен, аның яшәвен, аның җанын, аның әһәңен саклап калу һәм аны шушы балалар күңеленнән саклый башлап, шаярмыйсы гына. Аның эшләгән эше, мәгънәсе аның бик кыйммәтле һәм бик кирәкле. Кирәк икәнлеген Шаян ТВ каналының дәүәти һәм дәүәнисе дә бик яхшы аңлый. Дәвәнием дигән шундый матур җыр бар. Аны безнең кызыбыз, ырыгыбыз Наилә җырлый. Һәм инде без менә шул җырда биюдә катнашабыз. Бу инде безнең өчен әйтеп бетергесез шатлык. Наилә башкарган дәвәни җыры быелгы балачак җыры конкурсының жюри әгъзасы Разил Вәлиевкә дә ошаган. Балалар билгеле ул туганда талантлы булса, сәләтсез бала булмый. Әмма ләкин ул сәләтне күреп бит үстерергә кирәк. Аларга канат куярга кирәк. Бу яктан караганда Шаян ТВның җитәкчелеге, гомумән тыйнның җитәкчелеге искиткеч зур эшли. Билгеле моңа инде дәүләтнең дә ярдәме, Марат Гатович Әхмәтовның да ярдәме, башкаларның да ярдәме тоелып тора, күренеп тора. Марат Әхмәтов җитәкләгән татар телен үстерү һәм саклау мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы балачак җыры «Мин татар баласы» дип аталган конкурслар оештырды. Аның нәтиҗәсе сәхнәдә дә, күргәзмәдә дә ачык чагылды. Шаян ТВ каналының берничә шушы чарасында катнаштым инде. Һәм көннән-көн инана барам, ышана барам. Әгәр дә безнең бу канал булмаса, бу кадәр бихисап балалар белән шитерган шундый милләтебез язмышы, телебез өчен башкара торган бу эшләрне кем башкарыр икән дип. Бу үзенә күрә бер бушлык булган бит инде. Менә Шаян ТВ бу очракта
үзенең урынын нәкъ кирәк урынында кирәкче тапкан. Балалар каналының тарихы әле языла гына башлады. Тамырлары тирән булмагач, нәтиҗә чыгарырга да иртәрәк. Шунысы бәхәссез, ул эзләнүдә, аның үз тамашачысы бар. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.